Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah. Tağın bir mertebe. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Siz indi tüzümsizlik bile kütkensizdir indi buratnan imi? Künnep tügül, sağatlep, sanap. Benim köbek ahlak derslerin biz sizin bilen başladık. Hem men indi kimler bizning internet aşağı qaraylar, men indi alarga kisatu ясаган идем. Bizning 7 ders bulgan iken. 7 ders bulgan iken, şoňa görä 6-7 ders kimgadir qabatlao bular indi inşallah. Повторение, мать учения deymi? Biz sizning bilen to'xtaldik, süýkli peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemning mübarek bir hadisinde ol narsa dedi, dürüstlükte siz kişilerini malığız bilen, akşağız bilen kulaçlap bitire almazsız dedi. Şulay bit, çünkü baribir bütün kişiga akşa bilen yarab bulmay, kimgadir jite, kimgadir jitmay, kimgadir ez tıyıla. Lakin kulaç yüzügüz bilen hem kurkem halkıgız bilen siz kişilerini bilep, kulaçlap bitire alırsız dedi. Mine bu hadis kursete en köp kişilerinin yüreklerine tesir itetirgan aybir. Kişi köz aldığında Сиңа карата ихтирам, хөрмәт, сиңа карата дуслык хисләрен ныгыта торган әйбер ул кешенең әхлагы. Шулай бит. Һәм менә сөйкле пәйгамбәребезнең мисалы да инде моңа зур дәлил булып тора, чөнки Аллаһның илчесеннән без сезнең белән 1 динар, 1 дирхам алмадык беребездә. Ләкин ни өчен без аны яратабыз? 1000 ярым ел үтсә дә без өйрәнәбез аның халкын, аның кешеләргә булган мөнәсәбәтен, ничек итеп ул ихтирамлы булды, ничек итеп ул ятимнәргә карата булды, һәм башка шундый халыкларын күреп без аңа сокланабыз, гаҗәпләнәбез һәм әлбәттә без аны яратабыз. Шуңа күрә Абдулла ибн Гумар дигән сахаба булды, бик күп хадисләр тапшырган, ул Гумар ибн Хаттабның улы. Шушы Абдулла ибн Гумар кичкенә малайын тәрбияләгәндә шулай мөнәҗәт кебек килеп, чөнки гарәпләрдә бит инде шигърият бик көчле булды, шулай бит. Алар шигъри юллар белән сөйләшәләр иде. Һәм әдәбият тел аларда югары дәрәҗәдә булды. Менә ул шулай килеп малайына шундый шигырьләр укыган. Бунайя иннал бирра шай'ун хаййин вajhun талиқун ва каламун лаййин. Моның мәгънәсе инде, эй улчыгым дигән, эй улчыгым, кешеләргә хөрмәт күрсәтү авыр эш түгел дигән. Кешеләргә хөрмәт күрсәтү ул бик ансат, бик җиңел дигән. Ул синең көләш йөзең һәм тәмле сүзең дигән. Көләш йөзең, тәмле сүзең дигән. Менә күп кешегә шуңа күрә синең акчаң да кирәкмәй, синең аларга ниндидер айрым зур бер ихтибар бирүең дә бәлки кирәкмидер, бүтән кешегә җиткереп булмый, шулай бит. Әле идәге балаңа да, идәге хатыныңа да ярап булмый әле. Шулай бит, иреңә дә ярап булмый. Кешеләргә килгәндә инде, менә көләш йөзең, тәмле сүзең диде. Матур итеп елмая белсәң, матур итеп кеше белән исәнләшә белсәң, кирәк вакытта хәл-әхвалын сораша белсәң, шулай бит, хәленә керә белсәң, кемнедер тыңлый белсәң, кай вакыт шул җитә. Кай вакыт шул да җитә. Киттек алга таба, тагын бер ике генә хадис карап чыгабыз да өйрәнеп, аннарысын иншалла зур бер сорау куеп, шул сорауга җавап эзлибез. Аллаһ насип итсә. Мин инде, хөрмәтле апалар, узган дәрестә дә әйттем, дәрес алдыннан мәдрәсәгә килгәндә үк телефоннарыгызны сүндерегез яки тавышсыз режимга куегыз. Чөнки бер ихтибар чуалганнан соң аны кире кайтару, буразнага кертү ул барыбызның да вакытын ала. Шулай бит. Вакыт беребезнеке дә юк. Бигрәк тә пенсионерларның вакытлары юк. Киләсе хадис Абу Дарда булган шундый сахаба, Абу Дарда, аның хатыны Умму Дарда. Аларның икесеннән дә хадисләр килә. Абу Дарда инде шундый бик күп гыйбадат кылучы, төнге тахаҗжудлар укучы, көндәзләрен бик күп уразалар тотучы шундый габид
аскет дип әйтәбез инде, зәһид сахаба булган. Менә ул тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди: "Ма мин шайин афқалу фил мизани мин хуснил хулук." Кыямат көнендә ди, мизан, изгелекләр үлчәвендә ди, күркәм холыктан да авыр әйбер булмас ди. Кыямат көнендә, менә безнең бит инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, "Мавазинал кисти", ул көнне без гаделлек үлчәүләре куячакбыз ди. Һәм хадисләрдә килә, ул элекеге бизмән булган бит, ике яклы. Хәтта менә шундый рәвештә булыр дип әйтелә. Һәм менә шушы үлчәүнең бер ягына беләбез изгелекләр, икенче ягына куела гынахларыбыз, явызлыкларыбыз. Кайсысы күбрәк килә, авыррак килә, шул якка безне инде алга таба фәрештәләр куалап җибәрәчәкләр. Кемнедер җмахка, Алла сакласын, кемнедер тамукка. Һәм менә әлбәттә кыямәттә шушы үлчәүдә безгә безнең хаҗәтебез бик зур булачак, нәрсәгә? Авыр изгелекләргә. Шулай бит? Изгелекне салган сайын без инде кайгырып торачакбыз. Изгелек кабулмы, аның авырлыгы бармы, юкмы дип, чөнки безгә нишләргә кирәк? Гынахларыбызны җиңәргә кирәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, менә шушы вакытта дигән изгелек савытында сезнең күркәм холкыгыздан да авыррак изгелек булмас ди. Субханалла, менә шушы дөньялыкта кем үзенең әхлагы, үзенең әдәбе өстендә эшләгән булса, иншалла ул аның шатлыгын кыямат көнендә күрәчәк. Кыямат көнендә күрәчәк. Һәм икенче бу Абу Дауд риваятендә сахих дәрәҗәдәге хадис булса, икенчесе безнең Тирмизи риваятендә килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, башы шулук кыямат көнендә дигән күркәм холыктан да авыррак изгелек үлчәүгә салынмас ди. Ягъни үлчәүгә салына торган, салыначак изгелекләрнең дә иң авыры, иншалла сиңа тәэсирлесе, ул күркәм холык булачак ди. Һәм монда әле дәвамы бар. Ва инна сахиба хуснил хулуqi la yablughu bihi darajata sahibi sawmi was-salati ди. Һәм күркәм әхлак иясе ди. Күркәм әхлак иясе дигән сүз, ул гомер буе үзенең әхлагы өстендә эшләгән, үзенең әхлагын төзәткән. Менә шушы күркәм холык иясе ди. Ул әхлагы сәбәпле ди. Көннәр буе ураза тотучы һәм төннәр буе намаз укучы әҗр савабын алыр ди. Ни өчен? Әхлагы яхшы булган өчен. Көннәр буе ураза тота, монда сүз бара, нинди ураза турында? Нәфил. Чөнки фарызлар, алар инде башка мәсьәлә. Көннәр буе ураза тотучы һәм төннәр буе тахаҗуд намазларын укучы әҗр савабын алыр ди. Менә бу хадистә дә без башы безнең инде алдагы хадистә булган иде, үлчәүгә салыначак иң зур авырлыклар диде, шулай бит, иң авыр изгелекләр. Һәм икенче өлешендә карагыз, Аллаһның рәхмәте, әхлаклы булуның савабы, бер караганда, ул бит инде әхлак синең сыйфатың. Ул ниндидер эш түгел, шулай бит. Аны бит күрсәтеп булмый. Мәсәлән, намазны күрсәткән кебек, ураза, садаканы. Ләкин әгәр дә син әхлагыңны төзәтә алсаң, сиңа моның өчен Аллаһ Тәгалә нинди савап яза? Көннәр буе ураза тоткан, төннәр буе тахаҗуд укыган әҗр савапны аласың, әхлагыңны төзәткән өчен генә дә. Әхлагыңны төзәткән өчен генә дә. Менә моның әҗр савабы инде, әлхәмдүлилләһ. Һәм моннан чыгып без тагын бер хадисне искә төшерә алабыз. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга килеп сөйләделәр бер хатын-кыз турында. Хәтта хадистә хатын-кыз дип әйтелә. Чөнки күп хадисләрдә ул әйтелмәскә дә мөмкин. Шулай бит, менә кайберләрендә әйтелә, ул ират иде, хатын-кыз иде дип. Һәм бер хатын-кызны сөйләделәр. Нәрсә дип? Бу хатын-кыз көннәр буе ураза тота ди. Әлхәмдүлилләһ, бик тырыш булган, нәфил уразаларын тоткан. Бәлки дүшәмбе, атна кич, понедельник, четверг, сөннәт, шулай бит инде. Безнең бар Гашура, Тәсуга уразалары бар, Гарафа уразалары бар. Аннарысын безнең әле тагын бар 13, 14, 15 тулы ай төннәренең көндезләрендә, шулай бит. Шәвәл уразалары бар.
Шағбан уразалары бар, уразалар көп. Әлхамдулилля, әйттім, дүшәмбе, шундан башладым. Һәм бу хатын, әлхамдулилля, бик көп уразалар тоткан. Сүз бара нәфил. Чөнки фарызны бөтенебез дә тота. Шулай бит. Моннан тыш, бу хатын төннәр буе намаз укыган. Әлхамдулилля, ул инде тәһаҗҗүд намазлары укый торган булган. Үзенең, димәк, нәфесе белән көрәшкән көндездә, чөнки гел-гел уразаттасы килми. Мәсәлән, мин еш кына Рамазан айында вагаз белән барсам, әби бабайлардан сорыйм, авыр түгелме ураза тоту дип. Алар әйтәләр, юк, бер авырлыгы да юк. Аннан икенче сорауны биргәч, нишләптер дәшмиләр, нигә ел буе тотмыйсызсың дип. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез әйтте, Рамазаннан кала иң изге ураза нинди диде? Давуд уразасы диде. Давуд бер көн тоткан, бер көн ял иткән. Көн аралаш гомер буе тоткан. Бик күп сахабалар булган, көн аралаш ураза тотканнар гомер буе. Шуннан сорыйм да, алар дәшмиләр. Барыбер уразаның мәшәккате бар. Ни өчен? Чөнки кешенең ашыйсы чәсе килә, чәй чәсе килә, тегесе булса. Шулай бит, кофе чәсе килә. Шуңа күрә, ул современный биләр булачак инде, гомер буе кофе эчеп, хәзер Асяның кай вакыт мәчеттә күрәм, безнең мөслимәләр шулай кофелар белән киләләр бөтенесе. Нигә? Шуңа күрә, ураза тотуда җиңел түгел. Төнне йокыңны бүлеп, шулай бит инде, йокыңны бүлеп, тәмле йокыларыңны калдырып, тәһарәтеңне алып, намазлыкка басып, тәһаҗҗүд укуда җиңел түгел. Шуңа күрә фарыз намазыннан соң иң саваплы намаз ул тәһаҗҗүд диде. Чөнки аның мәшәккате бар, аның авырлыгы бар. Шулай бит инде. Һәм ул вакытта кеше айрыша ихлас була. Менә бу хатында икесе дә булган. Һәм әле бу хатынның малы булган, әлхәмдүлилләh акчасы булган, һәм ул төрле садакалар бирә торган булган. Тегесенә ярдәм иткән, монсына, әлхәмдүлилләh изгелекләрен санаганнар. Ләкин Пәйгамбәрбез әйткәннәр, бу хатынның бер кимчелеге бар ди. Нинди кимчелек? Ул ди берничә хадистә берничә төрле килә, ләкин берсендә нәрсә дип әйткән? Ул үзенең күршесен теле белән азалый дигән. Бер җирдә күршесен интектерә дигән, бер җирдә теле белән дигән. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, ул күршесеннән урламый. Ул күршесен киреп кыйнамый, ул шүбен күршесенә атмый. Ләкин аның бер проблема нәрсә? Яки ул аның белән талашып йөри, яки ул аның гайбәтен сөйләп йөри, яки ул аны алдый, теле белән күршесен нишледи? Азалый ди. Менә бу ни иде? Тел бәләсе инде бу. Телне тыя алмауның ул әхлакта үзе бер зур ни инде ул. Ничек әйтергә, үзе бер зур вагаз инде ул тел мәсьәләсе. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шуны ишетә дә, нәрсә ди? Ла хайра фиха ва хия фин-нар ди. Бу хатында изгелек юк ди. Һәм ул җәһәннәмдә яначак ди. Карагыз, менә баштан бит инде санап киттеләр иң зур изгелекләр. Ураза, тәһаҗҗүд, садака. Ләкин шайтан ничек алдаган? Бер юлдан телен тыя алмый. Гайбәт, әрләшә, низаклаша, ачуланыша, арттан сүз йөртә. Димәк, нидер эшләгән? Пәйгамбәрбез нәрсә дигән? Ла хайра фиха. Бу хатында изгелек юк ди. Хәерлелек юганда ди. Димәк, аның шушы гынахасы нишләгән? Аның бүтән изгелеген юкка чыгарган. Һәм ул җәһәннәмдә яначак ди. Кабул булмаган. Димәк, аның намазлары кабул түгел, тәһаҗҗүдләре. Димәк, аның нәфил уразалары кабул түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул утта яныр дигән. Аннарысын шул ук хадистә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга сөйлиләр, бар ди, тагын бер хатын кыз ди. Аның инде нәфилләре бик күп түгел ди. Ул фарызларын тота ди уразада. Ул фарыз намазларын укый ди. Сөннәтләрен укыйдыр инде, ләкин төннәр буе тәһаҗҗүд, анда теге намазлар, бу намазлар нәфилләрдә күп түгел ди. Күп түгел. Ягъни инде күбрәк фарызлар белән, бәлки аның эше мәшәкатьтер инде, бәлки башкадыр, шулай бит. Садакага килгәндә аның да акчасы да бик күп түгел ди. Ләкин ул кай вакыт иремшек белән садака бирә ди. Мәсәлән, сөттән иремшек ясый да, шулай бер өлешен инде семьясыннан калганынмы кемгәдер бирә ди. Әмма нәрсә дип әйтәләр? Бу хатынның ди бер кашан бер кемне рәнҗеткәне, бер кемгә зыян китергәне юк ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Ул җәннәттә ди. Ул хатын җәннәттә булачак ди. Менә бу хадистән дәген без үзебезгә бик күп дәрес, бик күп гыйбрәт ала алабыз. Һәм кемдер уйлый икән, бу хатыннарга гына кагыла дип, бигрәк тә безне
интернет аша караучы ирләр шатланып куйырлар инде. Все бу хатыннарга кагыла. Әлбәттә ул ирләргә дә кагыла, ләкин хатын-кызларга күбрәк кагыла. Шуңа күрә хатын-кыз дип килә. Шулай бит хадистә. Шуңа күрә нәрсә? Проблема монда бик күп изгелек кыласың да, монда бер явызлык белән нишлисәң, бөтен изгелегеңне юкка чыгарасың. Ни өчен аның уразасы кабул булмаган? Бәлки ул ураза вакытында да күршесен шәйнәгәндер. Шулаймы? Бәлки ул сүз йөрткәндер шул ураза вакытта, чөнки уразаның бит хикмәте телеңне тыярга кирәк. Ачтыруга әйләндерә. Аның ачтыруга әйләнгән. Шуңа күрә бәлки аның сөйләгән сүзләре сәбәпле, аның ул тараткан гайбәт сәбәпле, ул төннәр буе тахаҗҗуд укыганда күршесе йоклый алмыйдыр. Шулаймы? Рәнҗеп, башкасыдыр. Менә шуңа күрә нидер булган. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә хәбәр иткән нәрсә дип, бу хатында хәерлелек юк. В ней нет блага, и она будет гореть в аду дигән. Икенчесе, бунда да ул алда түгел. Мәсәлән, гел-гел нәфил уразалары тота алмагандыр бәлки. Монда да тахаҗҗудлары күп түгел, фарызларны үти бетенесен. Ләкин карагыз, садакасы да әз, бераз иремчек белән бирә инде. Ләкин карагыз, бер кемгә зыян китерми. Бер кемгә гайбәт сөйләми, бер кемне шәйнәми, бер кемне алдамый, бер кем белән әрләшми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Менә ул җәннәттә диде. Менә ул җәннәттә диде. Монда да бу хадистә дә без кайттык кешенең нәрсәсенә? Әхлагына. Әхлак. Biz bit әйттек, тақваллаһ ва хуснул хулук. Аллаһ белән араңны төзәт һәм кешеләр белән. Карагыз. Теге беренче хатынның бер караганда Аллаһ белән гыйбадәте булган. Ләкин Аллаһ үзе белән булган гыйбадәтне дә кабул итмәде. Ни өчен? Ул хатынның Аллаһның мәхлуклары белән проблема булганга күрә. Шулаймы? Карагыз, синең кешеләр белән булган проблемаң сәбәпле Аллаһ белән дә проблема чыга. Шулаймы? Аллаһ синең намазың укыйсың, ул аны кабул итми. Уразаңны тотасың, ул аны кабул итми. Ни өчен? Чөнки син Аллаһ белән араңны төзәргә маташасың, тырышасың. Бәндәләр белән синең проблема. Шулай бит? Шуңа күрә моңа бик күп мисаллар китерергә була. Бик күп мисаллар китерергә була. Мәсәлән, ридар рабби биридал валид ва сахатур рабби би сахатил валид. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Аллаһның ачуы әтенинең ачуы белән бергә булыр ди. Аллаһның ризалыгы әтенинең ризалыгы белән бергә булыр ди. Мәсәлән, кемдер намазларын укый, гыйбадәтен кыла, әнисен рәнҗетә. Пока әнисе рәнҗүеннән туктамый, риза булмый баласыннан, Аллаһ Тәгаләдән риза булмаячак. Шуңа күрә хәзер нишләргә кирәк? Аллаһ белән генә хәл итергәме? Бар шап Аллаһның мәхлугына, әниеңә бар, гафу итен, ризалыгын ал, сора. Шуннан соң Аллаһ та сине кабул итер. Шуңа күрә әхлаксыз булмый. Әхлагыңны төзәтмичә булмый. Һәм менә бу ни өчен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кеше күркәм хылкы белән ирешер ди, көннәр буе ураза тотучы, төннәр буе тахаҗҗуд укучының савабына ди. Карагыз. Менә шул савапны аласың, чөнки әхлагыңны төзәтү җиңел түгел. Кемдер лутчы төне буе намаз укый. Әхлагын төзәтә алмый. Кемдер лутчы көннәр буе ураза тотырга мөмкин, әле кабул булса уразасы. Үзенең телен башкасын тыя алмаска мөмкин. Шуңа күрә менә бу да күркәм хылыкның күрсәтә әһәмиятен. Шулай бит. Алга таба Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Акмалул муъминина иманан ахсанухум хулуқан ва хайрукум линисаихим." ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кешеләрнең иманда иң үстен булганнары ди, ягъни иң камил иманлылары ди, әхлаклары иң күркәм булганнары ди. Иң күркәм булганы. Менә кешенең дине Аллаһ белән булган мөнәсәбәте мәхлуклары белән булган мөнәсәбәт белән бергә үсә, бергә җимерле. Булмый, менә син Аллаһ белән шул кадәр әйбәт, аның мәхлуклары белән начар. Так не бывает. Алай була алмый. Шуңа күрә синең әхлагың яхшырган сайын, синең кем белән араң яхшыра? Аллаһ белән дә араң яхшыра. Аллаһ Тәгалә сине үзенә күбрәк якынайта, синең әхлагың төзәлгән сайын. Шуңа күрә кешеләрнең иң камил иманлылары, камил дигән сүз совершенный, кимчелексез дигән сүз. Иң камил иманлылары
ең күркәм әхлаклылары дейді. Һәм хадисінің ақырында нәрсә дейді? Хайрукум линисаихим ди. Һәм сезнең арагыздан, бу инде ирләргә мөрәҗәгать итеп әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, сезнең арагыздан иң хәерлегез ди, хатыннарыгызга карата хәерле булганыгыз ди инде. Менә бу хадистә дә без күрәбез. Димәк, кеше үзенең гыйбадәте иманы өстендә эшләп кенә, әгәр дә әхлагы өстендә эшләмәсә, аның проблемы монда да булачак, монда да. Шулаймы? Һәм шул ук, әгәр дә ул Аллаһның мәхлуклары белән мөнәсәбәтен төзи алса, үзенең әхлагы өстендә эшли алса, иншалла Аллаһ Тәгалә аңа бу яктан да үзе бирә. Чөнки син күпме генә тырышсаң да, син әгәр дә Аллаһ сиңа Аллаһ каршында басып торуның, ягъни синең кыямнарыңның, сәҗдәләреңнең сиңа тәмен бирмәсә, син тәмнәп намаз укый аласыңмы? Син укый алмаячаксың. Шуңа күрә моны да Аллаһ бирә. Тәһаҗҗүдне Аллаһ бирә. Уразаның рәхәтен, уразаның тәмен кем бирә? Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм кем күбрәк нәфил тотарга тырыша? Кемгә Аллаһ Тәгалә уразаның тәмен бирә? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирә ахыр нәтиҗәне. Шуңа мондагысын нитеп, монда синең флаг күтәреп барып, мондагысы сүрәлеп барса, ул дөрес түгел. Бүген без яшьләргә дә әйтәбез. Бигрәк тә мәсәлән, яшь егет без бит инде күбрәк ирләр белән эшлибез. Ул була шулай, мәсәлән, кеше намазга баса, дингә килә, җегет сакалларын үстерә. Анда мәсәлән, Алексей Алигайләне бераз гына шулай нишли, әтәниләре раздражать итә башлый. Шулай бит инде ул бит инде любой перемена, любой изменение, ул бит инде монда радикальный изменениялар, үзгәрешләр бит инде. Әлбәттә, әтәни борчыла башлый, бу бер фанатикка әйләнгәндер инде, бу наверное бер сектанттыр инде, безгә дә киләләр, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә без егетләргә нәрсә дибез? Егетләр, әгәр дә сезнең тормышыгызда бүгенге көнгә кадәр булмаган иманыгыз барлыкка килсә, әгәр дә сезнең тормышыгызда 5 намаз барлыкка килсә, моңа кадәр булмаган сакалыгыз барлыкка килсә, әгәр дә сезнең телегездә бисмилла, халал сүзләре барлыкка килсә, сез моны әтияниләрегезгә, туганнарыгызга күрсәтегез үзегезнең әхлагыгыз белән. Мәсәлән, сезнең намазга баскан малайын күреп, әнисе күрсен, каралы, минем улымның бөтенләй үзгәрде яхшы якка. Каралы, минем улым шул кадәр мине, субханаллах, хөрмәт итә башлады. Каралы, минем улым намазга басты дагын, әни генә дип тора. Менә әгәр дә улының, кызының 3 мәртәбә, 4 мәртәбә, 10 мәртәбә әнисенә, әтисенә булган, әбисенә, бабасына булган ихтирамы артканын күрә икән, беләсезме, сектага китсә дә риза булачаклар алар. Дөрес әйтәмме, юкмы? Сектага китсәләр дә алар без риза дип әйтәчәкләр. Ни өчен? Чөнки алар үзләренә яхшы мөнәсәбәт күрделәр. Шуңа күрә ир семьяда намазга баскан икән, өстәл сугып, бөтенегез намазга басасыз, бу харам, бу фәлән дип әйтә сурында, ул иң беренче үзенең әхлагын күрсәтергә тиеш. Үзенең хатынына карата, балаларына карата, күршеләр шатланып торырга тиешләр. Каралы, теге сәрхуш айнып намазга басты да, хәзер безгә сәлам бирә. Безнең белән исәнләшә, шаллага баргач, миңа бер әби сорау бирә. Менә ди күршедә әйбәт кенә малай яши иде ди. Намазга басты да харап булды ди. Мәйтәм, нигә алайсың ул дигәч, элек исәнләшә иде ди. Магазинга барса бездән сорый иде ди. Берәрсә кирәкме сезгә? Сөт анда ипи кирәкме дип әйтә иде ди. Без инде аңа нәрсәдер кушып җибәрәйек ди. Хәзер ди исәнләшми дә, хатын кызга сәлам бирергә ярамый дип әйткәндер дә ди. Ул бит инде дингә килгәч бераз бар бит инде ул. Нитә, зашкаливает бөтен әйбер. Ул бит андай бер юк. Мәсәлән, апа кешегә ул инде өлкән 80-дән узган әби икән, аны кочакласаң, үпсәң дә гынахасы юк. Ул әби бит инде, синең әбиң хәтлек, шулай бит. Шуңа күрә бераз гына ул егетләрдә бар, но без аны аңлатырга тиеш. Чөнки синең әдәбең, әхлагың тагын да, ягъни иманың йөзеңә чыгарга тиеш. Нур булып. Менә шуңа күрә монсыз булмый. Монсыз булмый, һәм мондый хадисләр әлбәттә бик күптер. Сорау. Ничек итеп күркәм холыкка ирешергә? Ничек итеп күркәм холыкны алырга? Шулай бит инде. Чөнки менә әхлак, ул бит инде
Без сезнең белән шушы башка бик күп хадислар бар әле. Иншалла без ул хадисларны күп үтәрбез, Аллаһ насыйп итсә. Димәк, әхлаксыз булмый. Ләкин хәзер нишләргә әхлаклы булыр өчен? Каян аны алырга ул әхлакны? Кая саталарын? Иң беренче без аңларга тиеш шушы әйберне. Әхлак Аллаһның ниғмәте. Һәм әхлакны башка ниғмәтләрне Аллаһ үзе бүлеп биргән кебек, кемгә күпме ул тели насыйп иткән кебек, Аллаһ Тәгалә әхлакны да шулай үзе насыйп итә. Менә һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә ничәдер ел гомер биргән. Шулаймы? Безнең гомерләребез бер тигез булмаячак. Кемгәдер безнең арабыздан насыйп булыр 50-гә кадәр, кемгәдер 60, кемдер 63 яшендә үлер, кемдер 70, кемдер 80, кемдер 90-нан соң Газраилне көтеп утырыр, без белмибез. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә гомерне үзе бирде. Нәкъ шулай һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә ризыкны үзе бирде. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә саулыкны үзе бирде, үзе теләгән дәрәҗәдә. Әхлакны да иң беренче без аңларга тиеш, Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның Аллаһ Тәгаләгә әхлак сорап, менә ничек ул ризык сорап ялварган кебек, Аллаһ Тәгаләдән саулык сорап, көч сорап ялварган кебек, иман сорап, тақвалык сорап, җәннәт сорап ялварган кебек, Пәйгамбәребезнең бар әхлак сорап дуа кылулары. Һәм нәкъ шулай, ничек Пәйгамбәребез, мәсәлән, авырулардан сакла, бәла-казалардан сакла, җәһәннәмнән сакла, яман сыйфатлардан сакла, мәсәлән, көнчелектән, саранлыктан, ялкаулыктан сакла дип дуа кылды бит. Нәкъ шуның кебек Пәйгамбәребез дуа кылган. Нәрсә дип? Әхлаксызлыктан сакла дип. Защити нас от безнравства, яки дурного нрава дип инде. Яман хылыктан сакла дип. Әйдәгез шуларны карап чыгыйк тиз генә. Беренче хадис Имам Ан-Навави риваятында килә, моны безгә Җабир ибн Габдилла тапшыра. Җабир нәрсә ди? Сөйкле Пәйгамбәребез намазга баскач, Аллаһу акбар дип әйтә иде ди, такбиратул ихрам. Шулаймы? Шуннан соң без нәрсә укыйбыз? Сәнә дугасы. Ул гарәп китапларында дугаул истифтах дип атала. Ягъни намазны ачу дугасы дип атала. Һәм Пәйгамбәребезнең намазын карасак хадисләрне, без күрәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям намазның башында без укыганны гына укымаган. Ягъни biz бит инде укыйбыз, субханакаллаһумма бихамдик ва табаракасмук ва тағала җаддук ва ла илаха гайрук. Ул аны укыган һәм бик күп фикх китапларында шушы дуга килә. Ләкин Пәйгамбәребез кай вакыт аны түгел, башкасын укыган. Кай вакыт бөтенләй башкасын укыган, кай вакыт кысканы укыган, кай вакыт узынны укыган. Мәсәлән, җәмәгать белән имам булса, ул кыскаракны укыган, кешене нитмәс өчен, алда ардырмас өчен. Шулай бит инде. Кай вакыт тахаҗҗүдләрдә ул шундый зак укыган. Әле агузу бисмиллаһны да әйтмәде. Әле Фатиханы да укый башламады. Инде күпме басып тора, ниндидер дугалар укый. Менә сахабалар безгә шуларны риваят итеп калдырганнар. Шуларның берсе, мин бер өлешен генә укыйм, бөтенләй укымыйм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы Аллаһу акбар дип әйтте ди. Һәм укыды ди шушы сүзләрне. Аллаһумма һдини ли ахсанил агъмали ва ахсанил ахлак. Я Раббым, мине күндер, наставь меня, направь меня. Нәрсәгә? Күркәм гамәлләргә һәм күркәм хылыкларга диде. О Аллаһ, направь меня, наставь меня на прекрасные дела и прекрасные нравы. Пәйгамбәр шулай дигән. Һәм нәрсә дигән? Ла яһди ли ахсаниха илля ант. Һәм күркәм хәерле эшләргә дә, хәерле хылыкларга да синнән башка беркем дә күндерә алмый. Никто не может наставить человека на прекрасные дела һәм прекрасные нравы, кроме тебя. Менә бу сүзләр нәрсәне аңлата? Аллаһ Тәгалә тәүфигыңны алып, сине мәхрүм итсә, хәерле эшләрдән син бер хәерле эш тә кыла алмаячаксың. Аллаһ сине мәхрүм итсә, хәерле әхлактан, күркәм хылыктан, син бер күркәм хылыкка да ирешә алмаячаксың. Авызыңны ачып елмая да алмаячаксың. Матур итеп сәлам да бирмәячәксең, бер ниндидер бер тискәре, бер явыз
bir қара бәндә булып яшәячәксең. Аллаһ Тәгалә тәүфик бирмәсә. Шуңа күрә кемнән сорарга кирәк? Күркәм эшләрне дә, күркәм хылыкларны да. Аллаһ Тәгаләдән. Шуннан соң пәйгамбәрбез вақини саййәл аъмали ва саййәл ахлaq. Һәм сакла мине диде. Защити меня. Нәрсәдән? Ямсыз, хайырсыз эшләрдән һәм хайырсыз хылыклардан диде. Хайырсыз хылыклардан диде. Ла яқи саййәһа илля ан. Һәм нәрсә диде? Синнән башка хайырсыз эшләрдән һәм хайырсыз яман хылыклардан бер кем дә саклый алмый диде. Карагыз, менә бу дуа ике өлештән тора. Беренче өлешендә ике әйберне сорады, шулаймы? Һәм ахырында өстәп әйтте, синнән башка бу ике әйберне бер кем дә бирә алмый диде. Һәм сүзенең ахырында дуасында ике әйбердән сакла диде. Һәм синнән башка шушы ике әйбердән бер кем дә саклый алмый диде. Шулай бит? Сорады ике әйберне. Гамәлләрнең яхшысын, әхлакларның яхшысын. Шуңа күрә нинди яхшы әхлаклар бар? Мәсәлән, ялчанлык яхшы әхлакмы? Әйе. Аны кем генә бирә? Аллаһ Тәгалә генә бирә. Шуңа күрә яхшы гамәлләрне сораган кебек, мәсәлән, намазлар, тәһаҗҗүдләр, садака бирүләр, хәерле эшләрне сораган, зикр тәсбихларны Аллаһ гына бирә һәм яхшы сыйфатларны, сабырлык булсынмы, әтиянеңә хөрмәт, ихтирам. Кем сине әтиянеңә карата ихтирамлы итте? Аллаһ Тәгалә. Аллаһ бирде сиңа бу тәүфикны. Юк икән, юк. Һәм яман эшләрдән, яман хылыклардан сакла диде, синнән башка бер кем дә саклый алмый диде. Нинди яман хылыклар бар? Мәсәлән, ачуга бирелү. Шулай бит? Әгәр дә бер кешене без күрәбез икән, ул ачуга бирелде, димәк, аны Аллаһ сакламады ни өчендер ул ачуга бирелүдән. Шулай бит? Әгәр дә без бер кешене күрәбез икән, ул гайбәтче. Ул гайбәтче. Менә гайбәт булмасын, гыйбрәт булсын. Давай китте бөтен дөньяга, тегене сөйли. Дөресен сөйли, 1 грамда. Ул бит дөресен сөйләү гайбәт. Әгәр дә мин бер кардашымда кимчелек күреп, бер апада, шул кимчелек дөрес булса да, кимдә кимчелек юк? Миндә юкмы? Бөтенебездә бар. Ләкин син ул кимчелекне күрдең икән кардашыңның. Это же не значит, что аны бөтен кешегә сөйләргә кирәк. Шулаймы? Күрдең дә, булды, бетте. Кардашыңның кимчелеген күреп яшерсәң, Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Кыямәттә Аллаһ синең кимчелекләреңне яшерер ди. А что, сама что ли, без изъянов, да? Бөтенебезнең бар кимчелек. Аллаһ яшерә бит. Субханаллах. Шуңа күрә нәрсә? Күрдем кимчелеген кардашымның. Сөйләмә бер кемгә дә. Шешми түкми, 1 грамм өстәми. Кардашыңның кимчелеген икенче кардашыңа барып сөйләсәң, бу гайбәт дип атала. Бу нәрсә? Үлгән кешенең кисеп итен ашаган була. Пәйгамбәр Аллаһ нәрсә диде? Җирәнәсезме диде? Җирәнәсез. Менә җирәнегез кешенең гайбәтен сөйләргә дә диде. Шуңа күрә әгәр дә бер кеше гайбәт сөйли икән, димәк, Аллаһ Тәгалә никтер сакламаган аны. Димәк, тәүфигын алган. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ике әйберне бир, чөнки монда синнән башка бер кем дә бирә алмый, һәм ике әйбердән сакла дип дуа кылды. Бу Имам Ан-Насаи риваятендә, кем тели, ул дуганы таба аласыз, ятлый аласыз һәм намазда да укый аласыз иншаллах. Чөнки Пәйгамбәр аны намазда укыган. Икенче хадис Зияд ибн Айлака абыйымнан ишеттем ди. Бу Тирмизи риваятендә килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ Тәгаләгә ялварып дуа кылган. Нәрсә дигән? Аллаһумма يا الله إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. Yani ya Rabbim sakla mini üç nersenin ziyanından, üç nersenin yavuzluğundan sakla degen. Birincisi ahlaksızlık, yaman ahlaktan sakla degen. Sakla mini yaman ahlaklardan, ikincisi sakla mini yaman gamellerden, hem sakla mini nefis havanın yamanlıklarından diyen. Yani neyinde? От вреда моей страсти була инде. Yani hava, nefis havanın diyen. Bu İmam Tirmizi rivayetinde kele. Bu da yaman ne ahlakının yamanlığından, yaman ahlaktan sakla diye aytты. Şulay bit. Üçüncü hadis. Ansın bizge Abdullah ibn Mas'ud. Bu indi şulay zor galim sahabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin men şunday duasını işittim. Bu en kıskası. En kıskası. Bunu hatta tatarcha kılsağız da bula. Peygamberimiz ayta turgan bulgan Allahumma
ахсанта халқи фа ахсин хулуқи. Я Аллах, сен минем халқымны көркем қылдың. Халқым деген сөз мында народ түгел татардағы, халық минем яратылышымны, яғни минем тышқы қияфәтімні көркем қылдың. Адам баласына Аллах Тағала бирді көркем қияфәт. Шулай бит? Әлхамдулилля, аңа көркем yüz бирді. Әлхамдулилля, аның күзләре үз орынында, аның бұрыны үз орынында, аның ауызы үз орынында, қиық түгел, бір құлағы маңғайында, бірсі иягында түгел. Шулай бит? Аллах Тағала кішіге түзік, сәлемет тән, матурлық берді. Шуңа күрә Пeygamberimiz дұға қылды. Я Аллах, минем тышқы қияфәтімні көркем қылған кебек халқымны да көркемләштірсәң еді дей. Аллах, так же, как ты сделал мою внешность прекрасной, сделай мой нрав прекрасным дейді. Демек, халық ол сенің тышқы қияфәтің, халқың сенің ішкі матурлығың. Шулай бет? Міне, қай вақыт тұрмышта шундай кішілер ішірі. Тышқы қияфәтіне қорасаң, қиып қойған кебек. Шулай ма? Бүтін нәрсесі туры келе. Ләкин шул кіші білән 3 минут сөйләшіп алсаң, оның тышындағы матурлығы шул қадар біте. Оның ол матурлығын да, қияфәтін да, тауышында нәрсе бүтінней көресі, ишітәсі келмей башлай. Міне, біз бет енді хазіретлерге никахқа ғана шақырмайлар бізні. Әлхамдулилля. Бізні шақыралар қай вақыт ғайлә ішіндегі низақларны хәл етергеді. Семейный разборкаларға. Но никахқа шақырғаш ошаталар. Никахқа шақырғаш хүрмет білен шақыралар. Садақа берелер. Аннарысын матур етіп ұзаталар, хам сеңа рахмет оқилар. Семейный разборкаға келіп талмайлар. Ақшада бермейлер. Әлі сені сүгәлер. Чөнки дұрысын әйткәнгә. Дұрысын әйткән туғанда ярамаған дей. Менә шуңа күрә ол инде ауырыш болса да, ләкин ол кереклі, әлгәрдә син қайсыдыр ғайләні вақытында янып барған ялқынны сүндер алсаң, сәбәп бол алсаң, ниндидер насихат бер алсаң, ол бик яхшы ғайләні саклау бит инде ул. Менә шуңа күрә кай вакыт менә карап торасың, субханалла, икесе дә яшьләр. Менә минем балаларым хәтлек инде алар, 20 ничә яшьлек, шулай бит инде. Менә ул утыра, кыяфәте, bütün нәрсәсен Аллах биргән, сау сәламәт, йөзләре матур, каршысында утыра 20 яшьлек хатыны, шибәр, матур. Аллах Тәала икесенә дә биргән. Менә кай вакыт әйтәсе килә, эй, тырышыгызда, кочаклашыгызда инде бар кайтып китегез, дальше яшәгез ди. Беләсезме? Менә монсы тигесен күрә алмый. Монсын үтерергә әзер. Ни өчен? Сорау. Менә мин үземә сорау бирәм. Икесе дә матур, берсе дә ген гарип гурабә дә түгел, урот та түгел. Бірсінің де бір нинди күрә алмаслык белән карасаң, бір нинди дә кыяфәтләрендә юк. Әйе. Проблема нәрсәдә? Каян чыккан ул нәфрәт? Бер-берсен алар бер-берсенең ішкі ямсызлыкларын күргәннәр. Кимдер ямсызлыгын күргән. Менә шушы кешенең ишендәге ямсызлыгын күргәннән соң оның тышындағы матурлығы юғала, шулай ма? Юғала. Менә әйтәм бит, валлахи дип әйтәм, мин бит инде кешене өйрәнәсең барыбер, ул бит тәҗрибә барыбер. Менә икесе дә матур, икесе дә шибәр, икесе дә кыйып куйган инде. Алар бер-берсен шатканнар бит инде, яратканнар да. Менә әйтәсе килә, әйдә, ташлагыз әле шул талашуларыгызны, торыгыз да, кочаклашыгыз да, бар кайтып китегез дип куасы килә. Юк, булмый. Булмый. Кочаклый да алмыйлар бер-берсен, ярата да алмыйлар. Нәрсә бер-берсен күрә алмау хәлгә килгәннәр. Сәбәп нәрсәдә? Берсенең дә бит тышкы кыяфәт үзгәрмәгән, борыны кәкрәймәгән, күзе кәкрәймәгән, колагы тырпаймаган берсенең дә. Проблема нәрсәдә? Алар бер-берсенең ишен күргәннәр. Менә, күрәсезме, тормышта тышкы кыяфәт белән генә булмый. Кешенең ише матур булырга тиеш. Җулайбиб дигән сахаба булган. Җулайбиб радиллаһу ан, Аллаһ разый булсын, 1000 ел үтте, без аңа дуа кылабыз. Ул күпме вакытлар илан алмыш йөргән. Чөнки бершә хәерче булган. Яшәргә урында булмаган. Ятырга мәчеттә йоклый иде ди. Ятырга миндәре дә юк иде. Менә шулай кулын баш астына салай да, мискин ятып йоклый иде ди.
һәм әле өстәвенә аның йөзендә гариплек булган, уродство булган. Бер вакыт Пәйгамбәрбез аны шулкадәр яраткан, чөнки ул бик ихлас булган. Ул гыйбадәттә, намазда беренче булган, зикр тәсбихтә ул беренче булган. Һәм Пәйгамбәрбез бер вакыт сорый: "Җүләйбиб, ди, Җүләйбиб, син кая?" ди. Пәйгамбәрбез бит инде бабай бит инде 60-тан өсте. 60 бит инде, шулай бит Пәйгамбәрбезгә, яки 60 туламы. "Җүләйбиб, син кая?" ди. Теге җегет килгәндә: "Мин монда" ди. "Өйләндеңме әле?" ди. "Өйләндеңме әле?" ди. Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллах, миңа кем өйләнсен инде? Кем миңа кияүгә чыксын инде?" ди. "Кем миңа кызын бирсен инде?" ди. "Минем ни акчам юк" ди. "Ни бер нәрсәм юк". Аннан соң бит әле: "Я Расулаллах, минем бит йөземдә нәрсә? Гариплек бар" ди. "Ямсызлык бар" ди. "Миңа ди бер кемнең дә теге хәерче булып та матур булса, бәлки әле кемдер әйтер инде, ярар инде, акчабыз бар, әйдә алыйк әле" ди. Юк, бусы да юк, тегесе дә юк. Шуннан соң Пәйгамбәр нәрсә диде? "Син Аллаһ каршыннан ди түгел" диде. "Перед Аллаһом ты прекрасный" диде. Карагыз, шуңа күрә ул бит менә кәмә ахсанта халқи, я Аллаһ, кыяфәтемне күркәм кылган кебек, фа ахсин хулуқи, минем ичке халәтемне дә күркәм кыл ди. Шулай бит, так же как ты сделал прекрасным мою внешность, сделай мое нутро, мой внутренний мир прекрасным, әхлагымны ди. Шуңа күрә бу бик кыска дуга, субханаллах, бу дуганы әлбәттә безгә кулланырга кирәк. Алга таба киттек. Димәк, без сезнең белән әйттек, әхлакны кайын алырга. Галимнәребез әйтте. Абдулла ибн Масгуд, зур сахаба, нәрсә диде? Моны Имам Аль-Бухари китерә. Аллаһы Тәгалә ди, сезнең арагызда ризыкларыгызны бүлгән кебек, әхлакларыгызны да шулай бүлеп бирә ди. Менә кемгәдер бераз гына акчасын күбрәк бирә, кемнеңдер ризыгы күбрәк, шулаймы? Кемнеңдер яшәгән гомере күбрәк, кемнеңдер баласы күбрәк, кемнеңдер саулыгы күбрәк, кемнеңдер гыйлеме күбрәк. Менә шуның кебек ризыкларыгызны бүлгән кебек, Абдулла ибн Масгуд әйтте, ул сезнең әхлакларыгызны да шулай бүлеп бирә ди. Һәм әхлакны кем бирә? Ризыкны кем бирсә, әхлакны да шул бирә. Шулай бит? Шуңа күрә галимнәребез нәрсә дип әйттеләр? Әхлакны эзләргә кирәк, мөселман эзләргә тиеш, ризыкны эзләгән кебек. Менә кеше ничек ризыкны эзли, нинди юллар белән? Ул нәкъ шулай әхлакны да эзләргә тиеш. Исламда ризык эзләүдә 2 юл бар. 2 юл. Нинди юллар? Эшләгәнчәле. Иң беренче мөселман аңларга тиеш. Кем ризык бирә? Аллаһ Тәгалә. Ар-Раззак. Аллаһ Тәгаләнең безгә билгеле булган исемнәренең берсе Аллаһ һәр даим безгә ризык биреп торучы. Шулай бит? Аллаһ бирмәгән ризыкны эшләү дип әйттегез. Эшләсәң дә, ярылсаң да, сынсаң да, ватылсаң да, кычкырып җыласаң да, Аллаһ язмаган ризыкны ала алмыйсыз бер качанда. Бер лыкма дигән сүз, әйдә телне байтыйк әле, ата телне битерәсез дип сүгәләр безне русча сөйлисең дип. Менә лыкма 3 бармак белән элек калак булмаган. Бер калак ризык диләрме? Элек калак булмаган, бер лыкма ризык 3 бармак белән ризыкны аласың. Менә Аллаһы Тәгалә язмаган икән, бер лыкма ризыгыңны да ала алмыйсың көне-төн эшләсәң дә. Шуңа күрә кайбер кешеләр тәкәббүрләнеп, мин эшлим, шуңа ашым дип әйткәч, дөрес, ләкин Аллаһ сиңа эш бирмәсә, хезмәт бирмәсә, сәламәтлек бирмәсә, ризыгыңны ачмаса, бер лыкма ризыгыңны да ала алмыйсың. Булган ризыгыңны да ашый алмыйсың. Менә шуңа күрә иң беренче без ризык эзләүдә аңларга тиешбез. Ризыкны бирә Аллаһ Тәгалә. Аллаһы Тәгалә бирә ризыкны. Шуңа күрә без Аллаһның ризыкландыручы икәнне таныйбыз. Ризыкны Аллаһтан сорыйбыз һәм нәрсә дибез? Безгә шушы ризыкны җиңеллек белән алырга ярдәм итәбез. Шулай бит, күчәбез икенче өлеш эшләү, кәсепкә. Менә шуңа күрә беренчесе Аллаһ бирүче ризыкны ул гына бирә. Аллаһ бирмәсә беркем дә ала алмый, китерә дә алмый сиңа. Аллаһ бирмәгән ризыкны хатының да пешереп бирә алмый. Аллаһ бирмәгән ризыкны ирең дә эшләп кайта алмый сиңа. Чөнки Аллаһ Тәгалә генә бирүче. Икенчесе, без Аллаһтан җиңеллек сорыйбыз. Тәвәккәллек. Шулай бит, Аллаһка тапшырабыз, Раббым ярдәм ит дибез, юлларын күрсәт. Кәсеп кылуда ярдәм сорыйбыз. Икенчесе, нәрсә эшләргә кирәк? Алма пешавызыма төш? Гомар ибн Хаттаб мәчеттә күрде көн-төн яткан җегетләрне.
Намазда да шунда, намаздан соң да шунда, бір қая бармыйлар. Бүтін кіші сахабалар битінде алар күні-түні мәчеттә ятмады. Алар намаз укыдылар да шаптылар. Кім басуға, кім базарға, кім су артынан кетті, кім тагын каядыр. Кешеләр нишлиләр иде, эшлиләр иде. Кәсеп итәләр иде. Шулай бит. Анда намаз булгач тагын киләләр иде. Абылар бір қая китми, бір қая ашықмай мәчеттә яталар. Шуннан соң Гомар ибн Хаттаб килгезәмдә ди. Килгезәмдә ди. Тегеләр килделәр. Сез кемнәр ди? Менә без шуннан килдек ди. Ярар, сез ди бір қая эшләмисезме ди? Сез ризыкны каян аласыз ди. Шуннан соң болар әйтәләр. Без ди Аллаһка тапшырдык ди. Biz de Allah'a tevekkül kılışılardı. Bizge Allah biredi. Şundan sonra Ömer ibn Hattab нәрсе dedi? Altında, күмішті көктен яңгыр болып яумайды. Altında da, күмішті de қаян алалар? Қаян алаларын? Жерден алалар. Қазып алалар. Шулай мı? 1 gram altın alır үшін неше тонны құмны юалар. Шулай бет? Хизмет білен алалар. Шуңа күрә ризықтағын көктен түшме деп, қомшысын алды да беліннен қайнап шығарып жіберді тегілеріне. Барығыз ішке дейді. Шуңа күрә қой бір кішіні мәчітке шақырды, ол қуырға керек мәчіттен. Ансы да сауап. Демек, кәсіп, хизмет ету, ізлеу. Фаида худияти саль. Аллах Тағала айтты Жұмға сүресінде. Әгер де Жұмғаның азанын ишітсәгіз, сіз бітті сәудәгізін тоқтатығыз, ашығыз зикірге, тәсбихқа дейді. Шуай битінде ғибадетке дейді. Фаида худияти саляту. Әгер де намаз оқылса дейді, фәнтәширу фил ард. Таралығыз жер бойлап дейді. Барығыз ішке дейді. Бүгін жұмғашларға ярамайды бұтырмағыз дейді. Барығыз ішке дейді. Хизмет етігіз, шабығыз, тырышығыз. Аллахның берген ризығын ізләгіз дейді. Міне ризықны шушы 2 юл біле ізләген кебек, әхлақны да нешегізлерге керек? Шушы 2 юл біле ізлерге керек. Біріншісі аңладық, Аллах қына бере әхлақны, һәм Аллахтан сұрайбыз. Шулай ма? Я Раббым, меңа әхлақны білірге, үйренірге насип ет деп жеңілдік сұрайбыз. Икеншісі әхлақны кәсіп етерге керек. Шулай ма? Нешік кәсіп етәбіз әхлақны? Ризықны ізлер үшін башта үйренірге керек. Шулай ма? Нешік бір ғалимге келді бет, бір егіт, міне қызын сұрап, Риза Фахриддин Китараны қызық етіп, өзінің китабында, Жауамиғул Калимде. Бір егіт келді дей, байның ұлы келді дей. Бір ғалимге қызыңны меңа берәліп дей, әтесі шақырды да, нәрсе эшли білесің деп айтты дей. Бірәс эшли білесің, балық тота білесің, мында кәрзин үре білесің, тегісі бұсы, кәсібің бар ма? Юқ дей, менімде әтінің ақшасы көп, бик көп ақша меңа берді дей, бізге жете дей. Шунан соң айтты, юқ дейді, қызымны бермеймін, бірақ хунар үйрен дейді. Шунан соң келіп, кәрзин көтеріп келді. Мына дей, бардым кәрзин үрішіге дей, мына меңа үйретті, өз қолым біле эшләдім дей. Мына қазір берем қызымны дей. Шуңа күрә нәрсә кеше үйренергә тиеш, кеше izlenirge tiyиш, kişi uqırga tiyиш. Әхлақта да нақ шулай. Мен әхлағым үстінде эшлим деп, теге яралаштағы кебек сникерс қойып, қарап отырып, силы воли трениры алайғына болмай. Ең бірінші әхлақлы болыр үшін, әхлақны өзіңде болдыру үшін. Нишәре керек? Әхлақны үйренерге керек. Нәрсе ол әхлақ? Что такое хорошо и что такое плохо? Шулай ма? Үз ақылың білән бет әхлақны түзіп болмай. Кімдір әйтергә мөмкин? Менә мин әхлақлы, нишләп инде әхлақлы булмаска? Юк, әхлақ, нәрсә ул әхлақ? Нәрсә ул әхлақсызлык? Моны кем определяет? Аллаһ Тәгалә. Аның дине. Шулаймы? Шуңа күрә гайбәт сөйләүчеләргә әйтеп карасин, алар әйтә, мин бит 1 грамм алдашмыйм ди. Аллаһ Тәгаләнең илчесе нәрсә диде? 1 грамм алдашма ул гайбәт диде. Әле алдашсаң бохтан була диде. Клевета, ялган, яла ягу диде. Менә шуңа күрә нәрсә әхлакны өйрәнергә кирәк. Бик күп китаплар бар. Галимнәрнең бик зур хезмәтләре бар әхлакны өйрәнү өчен. Менә безнең дә максат бу дәреснең нәрсә? Biz öğrenəbiz, inşallah, əxlaqның нәрсә икәнен. Әти әнине хөрмәт итәргә дә өйрәнергә кирәк. Әти әниеңне рәнҗетмим дисәң, өйрәнергә кирәк. Рәнҗетмәскә өйрәнергә, ничек дин белән. Менә нинди дәрәҗәдә әти әни хакы билгеләнә? Нинди дәрәҗәдә? Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, яшьрәкләр инде, кемнәрнең әти әнисе исән. Мин идеальный кыз. Мин идеальный ул. Мәсәлән, сорайсың, нигә син идеальный ул? Мин кайтып тавыш чыгарганым юк. Кышкырганым юк, менә жарты ел элек чек биткәнем, әле кайтып кергәнем юк, акча сораганым юк, миннән дә әйбәт кеше юк. Шулай бит инде, дин алай дип әйтәмсең? Дин нәрсә дип әйтә? Ул бит аның бит диннең үзенең таләпләре бар. Әгәр дә син диндә әти әни хакын укый башласаң, анда башыңны тотасың. Дөньяда берәр дин кушканча әти әнисен зурлаучы бар микән дип сорау бирәсең. Ул бит хикмәт. Менә шуңа күрә аны өйрәнергә кирәк.
Һәм инде икенчесе нәрсә аны өйрәнгәннән соң иҗтихад, җихад. Иҗтихад нәрсә ул? Тырышлык. Бик күп тырышырга кирәк. Нишләргә? Үзеңне төзәтергә, үзеңне тәрбияләргә, үзеңне тыярга кирәк. Бик тәмле булса да, аның шул хәтле, беләсезме, аның исе тәмле, шул хәтле. Аның үзе тәмле, беләсезме, гайбәт. Шундый тәмле ул. Беләсезме, менә кай вакыт йоклап булмый. Әйме, әби йоклый алмый авылда. Күршесенә шалтыратып, берәрсенең гайбәтен сөйләп алса да, менә прямо как будто магний içti инде йоклар алдыннан. Прямо снотворный, пустырник içti инде, тәмләп йоклый инде ул. Менә ул бит инде нәрсә? Ничек диләр әле? Запретный плод сладыкты. Аны бит шайтан күрсәтә, матурлап. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә нәрсә кеше үз өстендә эшләргә кирәк. Кеше үзен тыярга тиеш. Тукта, бу бит, субханалла, бу бит гынах, булай ярамый бит, бу бит әхлаксызлык дип, ул үз өстендә эшләмәсә булмый. Һәм әлбәттә, менә сиңа кемдер насихат кыла икән, синең әхлагың мәсьәләсендә, син аны кабул итәргә тырышырга тиеш. Бәлки ул дөрес булмаса да, ул бит сиңа бер прививкадыр бәлки. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сыны дидек. Шулай бит, кешеләрнең әхлагы белән түгел, кай вакыт сиңа Аллаһ әхлаксыз кешеләр җибәрә. Махсус җибәрә, ни өчен? Синең әхлагыңны тикшерү өчен. Менә әхлаклы кешеләр янында йөрисең, фәрештә балчыгы булып. Бер әхлаксыз килеп теләсәрсә әйтте дә, тегеңә җип бәрдең, битте синең ниләрең. Акадсы синең дә артык җирең юк икән. Менә шуңа күрә ул бит Аллаһның рәхмәте. Аллаһ безне сыный, тикшерә безнең әхлагыбызның дәрәҗәсен. Шуңа күрә ул теге әхлакны алдым да, все, миңа гарантия печать куелды, гомер буе шул әхлаклы яшим. Юк, ул бүген син әхлаклы. Иртәгә бер ситуация килеп чыкты, әхлагың, бүген кәефең бар, иртәгә кәефең юк. Ул бит бөтен нәрсә үзгәреп тора, кеше үзгәргән кебек. Кешенең калыбы үзгәрә, уе, фикер үзгәрә, тормыш кыйммәтләре үзгәрә. Менә шуңа күрә әхлак мите. Ярар, әйдәгез киләсе дәрескә безнең башлыйбыз нәрсә белән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул нинди әхлагиясе булды һәм ул нинди ысуллар белән, какими путями, методами ул өммәтне әхлакка, өммәттә әхлакны тәрбияләде. Менә шундый сорау куйык, иншалла. Шуннан башларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.